Нефтекама турагында хөп сыккас радикка хөп бирәк, радик. Ниндәйрәк сара оештырдыгыз хөп Нефтекамала? Ну, без төрле башкорт ыруларының движениясы менә китаплар чыгарып, тарихны изучать итүне балаларга аңлатырга тырышадык. Һәм уйладык та, җәядән уктан атып, аларның интересларын уятырга була дип. Шуңа кызыксынуларын уятырга, без аларны төрле командага бүлеп, үзләре арасында ярыш үткәрергә уйладык. Командаларны бүлдек ырулар исеме буенча. Мәсәлән, Ниндәй ырулар булды? Мәсәлән, Краснокам районында безнең яшәй, тарихи яшәй 3 ыру халкы. Ыру җирләре инде. Анда кыргыз бер авыл бар, 2 авылда бар Янәй ыруы һәм калган авыллары Гәрәйләр. Күрше район тоже катнашты шушы ярышта. Янаул районында яшәйләр Уран белән Гәрәйләр. Шушы принцип буенча командаларны формировать итеп, шушындый менә мероприятие үткәрдек инде. Унда тимәк Эльвирала үзе укытучы буларак та сыгыш яһаган, шулаймы? Шундай тәҗрибәле укытучыларны сакырдыгызмы, ничек кирәк? Иә, чакырдык. Балалар үзләре беренче тапкыр мастер-класс булды башта. Алар беренче тапкыр менә шулай кулларын тутып карадылар. Һәм пробный ярыш итеп үткәрдек инде шушы мастер-класс беткәннән соң. Ярышның азагында булай Уран ыруы Янауллар беренче урынны алдылар. Менә кайбер балаларны карап торасың, чынлап менә бер тотудан уже гомер буе тотып үскән теге кан мөгаен. Менә дәртләнепләр татып җибәрәләр. Кайбер кызлардан нык матур инде.